Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Кадерле дин кардәшләрем, бездә сез беләсез инде, бу смута бара бер ел буе. Икенче ел. Икенче елга китте инде, да. Икенче елга китте бу смута. Мәхәллә халкы сабыр итте, итте, яхшылап та соралды үзләреннән, тукталыгыз бу эштән, кирәкми инде нитәргә. Но действительно киләсең намазга, намазга киләсең. И шундый тотына атмосфера, но нинди намаз турында уй. Йөрәгеңә шайтан керә. Әстәгъфируллаһ. Вот. И минем нинди предложение? Нинди предложение? Безнең мәчет бу күптәннән күптән инде Талгат Таҗуддинга относить ителә. Билгеле шулай ук. Күп мәчетләр төрле регионнарда Россиядә кайсылары хәзер относить ителә Талгат Таҗуддинга, шундый ук смута бара, шундый ук фетнә. Скандаллар. Кайсы килә исламга каршы? Сез аны бик прекрасно беләсез. Хәзер безнең әле авылда 10 мәхәллә. 8 мәхәллә относить ителә нигә? Равил Гайнуддинга, Мәскәүгә. Ул 8 мәхәлләдә тынычлык, эш алып барыла. Әлхәмдүлилләһ, хәзер вот хәзер вот 10 мәчет төзелә. Махалов районында. Бер сүз белән. Ул дом дом Пензенской области, Думбол. Әлхәмдүлилләһ. Уже корпусы хәзер нигә бара? К окончанию. Сад мәчете зурая. Да. Ә нәрсә, Талгат Таҗуддин, нәрсә монда авылы өчен? Скандал постоянно и все. Исегезгә төшерегез, сатан өстеннән просто ике аят кенә барыз, аятта гына не Аятлардан фетнәләр бар. ике Исегезгә исегезгә төшер әйткән вакытны. Гайнуддин бер көн, Талгат икенче көн. Бер авылда ике ай ясарга. Башка башка өйләр. Без обращать ителде, Талгат Таҗуддинга обращение язды. Обращать ителде шул тарафтан, чтобы туктатырга бу мине. Но, к сожалению, Талгат Таҗуддин көчле тегеләр яклый, аларны яклый. Ну, естественно. Основной монда мәхәллә халкы халкы якын янтыкта калды. И безнең авыл янтыкта кала. Кирәкме безнең авыл аларга? О. Мин нәрсә уйлыйм? Безгә вакыт, вакыт күченергә Равил Гайнуддин нигезенә мөфтиятенә, җәмәгать. Акыллы мысли, акыллы бар. Без теләмәдек, теләмәдек, теләмәдек бу эшне. Просто монда үзләре, үзләре Настаивать итә. настаивать итте, үзләре терәделәр шул илгә. Ну чыдамаслыкка китерделәр инде. Җәмгыятьтән сорыйбыз, телевидение. Чишня булыр аңа диде. Шулай белсәләр. Минем шундый мнением, кемнең нинди мнениесе, рәхим итегез. Мөмкин булса. Мин шулай әйтәм инде, тынычлык телибезме җәмгыять? Хәзер кирәк бер булыр авылыбызны бер телибез билләһи, что бер булсын валлаһи. Күпме сөйлибез инде берлек берлек. Урыслардан көлдерәләр. Так и көлдерәбез, күпме безне баш башка берәр. Буладыр инде, наверное. Уянырга кирәк. Мәчетебезгә Кем мәчет тынычлык төзи кирәк, үзенә? тынычлык. Кафада төзесен, әлхәмдүлилләһ. Безнең бит мәчетебез, без мәчеттә телибез тынычлык, но безгә бирмиләр. Берне теләсәк, иншаллаһ, вот предложение бар шул. Итәргә. Күчәргә Равил Гайнуддинның структурасына. Хәзер безнең Пензенский областьта бар. Вот сразу предложение да ясыйбыз. Кем за, чтобы тынычлык? Күчәргә. Единогласно. Кирәк Да. мисаллар. Кем против? Я-